Hürmetli briefingde katnaşçılar, sizlerle hayırlı gün. 2020 yıl basıqır grup jığışların oşağına tamamladık. Көрсеткіштерімізді шақты юғары болды. 200 мың тонна икмек деген соңғына нитра. Аллаға шүкір механизаторларымызды исен соғына бик матур итеп помощь берем үткәрдек. Саклану шараларын қолданып әлбәттә шәшу, үріп жию компанияларының вакытында тоткарлыкларсыз үтүе башкарылуы хуҗалыкларның яхшы әзерлек нәтиҗәсе. Бу иң беренче чиратта кадрлар районда безнең механизаторлар белән барлык тракторлар белән тәэмин ителгән, машиналарыбыз водительләр белән тәэмин ителгән һәм эш урынында инженер-техник хезмәткәрләр үзләренең урыннарында. Район хуҗалыкларында 2021 ел кыр эшләренә әзерлек башланып китте. Шул максатта безнең бертөкле культуралар шәшу материаллары чистартылып, комиссияга китереп, калибровка ясалып куелды. Андыр тавакларында алар үзләренең урыннарын алдылар. Күчмә фонд һәм копиялы корылыкларны җитәрлек күләмдә туплап бетереп, булганлары комиссияга китереп әзерләп куясы бар. Билгеләнгән срок безнең 1 ноябрь иде. 1 ноябрьгә кайсы хуҗалык әзерләп бетергән, бу амбардагы эшләрне эшләп бетергән, аларга премьера йөзеннән авыл хуҗалыгы идарәсеннән рекомендация приказы җибәрелде. Алар үзләренең агрономнар, амбар эшчеләре үзләренең премияларын алырлар дип уйлыйм. Әйткәнчә, икенче чиратта инде безнең әзерлек булып тора техникалар һәм бу бик зур финанс сорый торган, күп вакытны ала торган тармак бит инде. Безнең ярты ел эшләгән техниканы ярты ел ремонтласы була. Техника әзерлеге эштән бушаган агрегатларны дөрес итеп саклауга куела башлана. Чистарту, буяу эшләрен башкарып, техникадан каты аспектка куйганда, ремонтларга тиешле узеллар салдырылганда тулысынча дефектовка эшләнә. Без мәхәнчә эшләй, безнең хранение бит инде ярты ремонт бит инде, без мәхәнчә бу әйберне истән чыгармаска кирәк. Һәр төр агрегатны көйләп сафка бастыру өчен күпме финанс кирәклеге дә безнең, күпме акча кирәклеге дә шушы вакытта ачыклана. Хуҗалыкның баш инженеры механизатор белән берлектә, шушы ремонтчы егет белән, слесарь белән берлектә комиссионный техниканы карап чыгып, аңа дефектовка ведомости эшлиләр. Бу дефектовка ведомости һәр техникага эшләнеп, хуҗалык җитәкчесенә күрсәтелә. Хуҗалык җитәкчесе бу дефектовка ведомствоны раслап, авыл хуҗалыгы идарәсенә китерелә. Ягъни хуҗалыкта, мәсәлән, 2 миллион, 3 миллион, 6 миллион зуррак хуҗалыкларда, 40 миллион дип чыгар инде бу агрофирмаларда. Моны район буенча җыябыз да без. Район буенча җыелган ведомость итокланып, аның бер экземпляры авыл хуҗалыгы министрлыгына җибәрелә. Район буенча Mesela bu yıl işlənən defektovka ведомствосында 150 миллионга якын безнең ремонтка чыгым чөптән Bu az булырга мөмкин, ким булырга мөмкин, әле бу запчастлар генә. Моннан тыш бит безнең 10% булып тора, моннан хезмәт хакы, анда унмаска кирәк. Бу шактый зур сумма. Елдан-ел безнең запчасть бәяләре артып бара, һәм бу сумма күтәрелеп бара. Инженер-техник хезмәткәрләргә хуҗалык җитәкчеләренә әйтәсе килә, безнең 15 ноябрьгә кадәр бәяләр күтәрелми торды бит инде. Аннан тыш тагын бәяләр күтәрелү турында хат килде, мәгълүмат килде. Аннан тыш әле безнең яңа техника алу бәяләре февраль аена кадәр 2020 елда булган бәяләрне тоталар. Моңа ихтиbar итеп, техниканы кем запчастьләр тәэмин итә, кем техниканы яңарта, онытмасыннар иде бу саннарны, соракларны. Шуңа өстәп безнең ремонт график эшләнә. Хуҗалыкта безнең рекомендация бар бит инде, тагылма коралларына, тартып торган агрегатларына яңа елга кадәр ремонтлап бетерергә. Таләп бар иде безнең тырма агрегатларын 1 ноябрьгә бетерергә. Менә бу килеп чыга алмады бу ел. Тракторлар, йөк автомобильләре безнең яңа елдан соң башланып, мартка, 1 мартларга төгәлләү бурыч итеп куелды. Шу максаттан чыгып безнең эш оештырасы була инде. Моннан тыш безнең башка елны җәйгә калса да, бу ел соңгы 5 елда инде ремонтлап киләләр. Бертөкле ашы комбайннарын, турау комбайннарын,
әйбәт кенә үрнәк күрсәтәләр безнең Башак, Шишмә агрофирмасы, Тамыр хуҗалыклары. Бу хуҗалыкларда уже эш урыннары булдырылып, безнең механизаторларга җылы эш урыннары булдырылып, комбайнны кертеп, ремонтларда урын булдырылып, көтелеп монда каралып килә. Без моны яктыртып барабыз үзебезнең мәгълүмат 9 ноябрь көнне безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре катнашында комиссия техникаларны саклауга куелышын, МТПдагы тәртипне, ремонт барышын, ремонтка түләүне һәм механизаторларның фикерләрен белеп, разведка ясап чыкты дип әйтергә кирәк. Безнең вакыт булды, көз айлары бик коры килде, матур килде, барлык техникаларны да саклауга куеп бетергә зур мөмкинлек булды бит инде. Шуңа да карамастан төрле хуҗалык төрле чара карады. Кемдән ничегрәк саклауга куелышыбызның Илдус Мәхиянович әйтеп китәр. Тулай алганда район буенча начар түгел. Әмма элекке кебек уже безнең һәрбер газ таләбе буенча приемка куелу йомшарып бара. Монда әйтеп китәргә кирәк. Техникалар яңара. Яңа техникалар быел гына да безнең 25-кә якын трактор кайтты. 200 миллионнан артык барлыгы техника кайтарылды. Җир эшкәртү агрегатлары 12 дәнә, 6 комбайн, 2 шапкыш кайтты бит инде. Бу яңа кайткан техника паркка мотор төс бирә. Әмма аның бу моторлыгын 1 елда, 2 елда да бетереп була. Шуның өчен инде техниканы юк чиста итеп тотар өчен безнең барлык паркларда да шарт итеп куйдык бит инде. Мойкалар булдыруны, каты өстек булдыруны, зона хранения булдыруны һәм саклап тотуны. Шуңа күрә җитәкчеләр караулар башлана безнең узган киләсе атнада 2020 елда паркта кем нәрсә эшләде, кем нинди вложение ясады, именно МТП өчен техника яратуына түгел, аның алдында шушы тема буенча җавап тотасы була. Икенче сорау калка башлады хуҗалыкларда безнең техника ремонтына түләү ким, механизаторларның хезмәт хакы ким дигән сораулар калка башлады. Бу сорауларга безнең якынрак килеп эшләсе була. Җитәкчеләр, экономистлар ремонт участокларында булып, тагын бер кат безнең эшчеләр белән, ремонтчылар белән сөйләшеп чыксагыз инде. Безнең авыл хуҗалыгы идарәсе җибәргән рекомендациядән дә түбән түләү булырга тиеш түгел. Моңа аерым басым ясап әйтәм. Ondan тыш безнең игътибардан читтә калмасын инде. Ремонттан чыккан һәрбер техника, һәрбер агрегат түләп бетергән буларны, аларның хезмәт хакларын бригадирлар язган нәлетне карамыйча гына, акытларын кабул итмичә генә, акыт белән кабул итмичә генә хезмәт хакларын түләп булмый бит инде. Шуңа күрә язга калдырмыйча акыт нигезендә агроном һәм тагын 2 кеше безнең кабул итеп алды агрегатларны. Шушының нәтиҗәсендә түләү башкарылсын иде. 2021 елга безнең язгы эшләрне 3500 тырма, 200-гә якын культиватор, 180 СЗП тибындагы чәчкеч, 45 дискатор, 22 чәчү комплексы, 60 пресс-подборщик, ремонт көтәләр бөлегендә. Оннан тыш безнең культиватор тырма агрегатлары киң алымлы сепкалар белән тулыландырылды бит инде. Киң алымлы культиваторлар барлыкка килде. Буларда безнең икеле культиваторларны алыштырдылар. Буларның рамнарында шарнирный узелларында уже тузу барлыкка килде. Күбесендә безнең завод-изготовитель майлау узеллары куймаган. Аларны игътибар белән быел эшләп куясы була. Эшләүендә баеклар күренделәр. Балаларның бөтелеп чыгуы, полисларның бөтелеп чыгуы күренде, сынуы күренде бит инде. Шуңа күрә бу әйберләрдә төсе яңа дип игътибардан читтә калмасын иде. Ремонт урыннарын җылытып, эшчеләргә эш шартлары булдырып эшләгәндә ремонт вакытында башкарылыр дип уйлыйм.